Татарстан президенті Рустам Минниханов КамАЗ мастер командасы спортчыларын Дакар 2021 ралли марафонында жеңулері белән котлады. Рустам Минниханов билгеләп үткәнчә, Сауд Гарабстаны шүлләре буйлап узыш маршруты барлык катнашучылар өчен дә авыр сынау булды. Шуңа да карамастан бердәм тупланган команданың тырышлыгы нәтиҗәсендә иң яхшы нәтиҗәне күрсәтә алдылар. Йөк машиналары категориясендә бөтен пьедесталны Татарстан командасы яулады. Командада катнашучыларны ТАИССРның 100 еллыгы медальләре белән бүләкләделәр, ә коллективка республика президенты исеменнән рәхмәт хаты тапшырылды. Высочайшее спортивное мастерство, слаженный командный дух и несгибаемая вера в победу привела нас к рекордному 18-му титулу. Наша команда по количеству побед в ралли-марафоне сравнялась с легендарной мотоциклетной командой ТТР. Республика президенты Рустам Минниханов ярдәме белән ФМ ешлыгында милли китап